19. Yıl Üz-Ara Resey'de Türkiye Medeniyet Yılı, Türkiye'de Resey Medeniyet Yılı. Şuna göre biz dağla kübrek şaralar oluşturulmuş. Min buna işaret çünkü bizim negizimiz var, bizde direk var. Her vakit bizge de bunda Tataristanlı dostlarımız, kardeşlerimiz yardım ederler. Şuna göre bir şey, çoğu vakitte de burada Tataristan'da bu Türkiye ile Resey arasındaki medeniyet yılı kısalarında küp çağrılar oluşturulur. Hazır biz bunda bizim tradisyon sanatlardan birisi burada Ebru Kürgezmeşesi için yığıldı. İndirler dünya konusuna edibette soňky ýyllarda Tatarstan bilen Türkiye arasında günler bara, indi iqtisadi, siyasi türüne edipte turgan yok, olar bilen bizning respublika yetakchilari shug'ullangan negizde, hem bizning edebiyat sanat xatibleri, mana bizning Turhan Bitmaş yetakchiliginde Türkiye'den kelgan qo'noqlarimiz bizning xalqqa shunday zo'r bo'lak olib keldilar. Çünki sanatdan da, edebiyatdan da, medeniyetden de zorrak bo'lakni bu mümkün түгел. Әйткәнемчә, ил җитәкчеләре, сәясәтчеләр, икътисадчылар безнең милләтебезнең, халкыбызның, җөмһүриятебезнең нигезен ныгыталар, икътисади нигезен ныгыталар. Әмма ләкин безнең әле бүтән байлыгыбыз да бар, күңел байлыгы. Әгәр дә без халыкларны, милләтләрне, илләрне бер-берсенә якынайтырга телибез икән, без аларның күңеленә керә алырга тиешбез, күңелен яуларга тиешбез. Dünyada iller yavrulular, şehirler yavrulular, devletler yavrulular, aslında bik meşakkatli, ağır, kıymetli. Köngüllü yavru, kıymetli işte tügül, әмма ләкин ondan da zorrak yavru mümkün tügül. Ben halkın yerini yavlasam da, eğer o halkın köngülün yavru olmasam, bu halkını yavlap aldım diye aytıp olmuyor. Biraz siz bizden köngülümüzü son yıllarda sanat bilen, edebiyat bilen yavladığımız köngülümüzü. Tatar halkı ise Türk halkının tuğandaş halkı, kardeş halkı әмма ләкин озак еллар буена без бер-бер белән күрешми торган идек. Ә менә соңгы арада бу аралык, бу киртәләр алып ташланды, яңа күперләр салынды, һәм бу күперләр беренче чиратта әдәбият сәнгать аша булды. Безнең күңел бер күңелдән икенче күңелгә, татар кешеләре күңеленнән төрек кешеләре күңеленә күпер салынды. Әйткәнемчә, бу безнең халыкларны, илләребезне, дәүләтләребезне бер-берсенә